Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Тауны кисеп, Казанымның күкрәгендә ак мәрмәрдән Корорсының балкытырга һәйкәл итеп. Юлай йортның далалары сары тирә. Каберем юк, җуелганын аның белән. Кичер зинһар, синеке. Udalarga şitten yolunu peyle Mınlı kıngıravlar çınlattı Oğul kiyin çırlap çırıp gitti 18'im kaldı zatı Tuttu bitten kıyak kavuşunu Yürek dirişini ey kalıyım Balkın sana kuvvet, aşkın sana Gençliğime geri faydalanayım Balkın sana kuvvet, aşkın sana Gençliğime geri faydalanayım Arı tuttu bitten kıyak kavuşunu Yürek girişini Aldım sana kumir, aşkın sana Gençliğime bir faydalanayım Aldım sana kumir Beyramınız bilen Saniye Hanım, Jubiliyeniz bilen, selametlik sizge. Яшьлегемә язылган җырын яшьлегемә кайтал мине тыңлап үттегез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Асап Валиев. Хәзер сәхнәгә Татарстан язучылар берлеге рәис. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар, Сания ханым. Иң күп сөйгән кеше бүген мин иҗатка барып, дусларда җыела икән. Хөрмәтле туганнар, минем урында Гариф Ахунов булса, ул шатлыгыннан нишләргә дә белмәс иде. Ни өчен дигәндә, Гариф Ахунов үзенең теге чибиләрен саклаган тавык кебек, арчадан чыккан һәрбер кеше өчен җан атып, ул аны кул бармаклары гына җитмиде, аяк бармаклары белән санап, аларны һәр вакытта да зурлап, безнекеләр арчалылар дип мактанырга ярата иде. Чынлап та Казан ханлыгын алып, Явыз Иван безнең халкыбызны кырып, суеп дигәндәй җир өстеннән югалтырга тырышкан көннәрдә безнең ханнарыбыз гомерләрен саклау өчен чит җирләргә китеп таралганнардыр. Аларның күбесе билгеле, ярак китмичә шушы арча төбәкләрендә бәлки яшәп калганнардыр. Миндә шундый уй фикерләр яши. Ни өчен дигәндә, мондый затлы кешеләр ул кадәр ул яктан чыкмас иде. Уйлап карагыз, шул безнең Гариф Ахуновны, Гомәр Башировны, Мөхәммәд Мәһдиевне, монда утырганнар безнең менә Рәдифләр бар, шул вакытта Наил Касимовлар санап китсәм, алар бик күп. Инде бүген менә сәхнәбезнең турында утырган ханбикә, безнең Саниябыз, карагыз санадан. Шигырияттың ханбикәсе. Әле сезне бүгенге шушы иҗат кичәсендә дә күрәсез, аның җырлары, аның шигырияте, аның иҗаты аша әле сез танышырсыз, экранга да күз салып утырасыздар. Чынлап та Сания ул гына түгел җәмәгать, бит кайбер кеше Дәртмәннең ашында килмәгәе 18 шигыре булган, шушы 18 шигыре белән классик булган, шуңа күрә дә аның һәрбер язган әйбере төш, һәр әйбере зиннәтле,
матур, үзе кебек шибәр, халыкның күңеленә барып керә торган. Анда шул ук вакытта мәхәббәт темасы да, шул ук вакытта аның халыкны тәрбияләү, безнең илебезгә булган мәхәббәт, халыкка булган мәхәббәт, тәрбияви әйберләр барысы да Сониyaның шигъриятендә ачык язылып ята. Аның җырлары халык күңеленә тирән кереп, үзендә эз калдыра торган, шундый безнең матур да, асыл да. Аннары минем шуны әйтәсем килә. Сония ул иҗаты белән бергә аның зиһене, башы, белеме белән дә ул аерылып тора. Ни өчен дигәндә, минем күзәткәнем бар. Безнең күп кенә җирләрдә аппаратларда эшләүчеләр, зур гына белемле абыйларыбыз, апаларыбыз, күбесе арча күллияте, пет күллиятеннән, минзәледән чыккан, алар җөмләнең төзелешен дә, итерен дә, ноктасын да куя белә торган, менә шундый затлы кешеләр чыккан. Шушы без училище дигәндә, бүгенге көндә инде менә шушы күллияттән чыккан. Аның белән дә, һәм инде аның белемен югары уку йортында торуларда, Сонияны нинди генә эшкә куйсаң да, кайсы гына журналга барса да, үз эшен матур итеп башкара торган безнең яраткан шагыйребез ул. Сония, мин инде Сония дип әйтәмен, Сония ханым да дип әйтәмен, шагыйрә Сония дип әйтергә. Хәзер рөхсәт итегез сезгә менә шушы букетны тәкъдим итәргә. Күптә безнең язучыларыбыз булса, аларның да бу күчтәнәше итеп кабул итегез. Чәчәккә, шиңә, ул да юкка чыга. Конфет алсаң, аны да ашап бетерәсең. Бүләк ниндидер алсаң, ул да туза. Әмма ләкин күңелдән чыккан, язылган сүзләр, менә шушындай сүзләр алар ташка басылып кала. Ул синең балаларыңа, балаларыңнан аныкларыңа кала, алар аны укый. Кайбер кеше уйлый торгандыр. Язучылар берлеге тота да шушы рамны күтәреп чыга инде дип. Юк, бу рамда Аркаил Зайдулланың да фикере, монда шушы алда отырган менә Марсел Галиевларның да, Усман абыйларның да күпме язучыларыбыз булса, шуларның сезгә әйтелгән, менә Флора Тарханова утыра, аларның фикерләре язылган. Шуңа күрә дә сез менә аныкларыгызга, аныкларыгызның аныкларына кала торган шушындай зур бүләгебезне ул чабып тапшырыгыз. Инде хөрмәтле туганнар, бүген безнең бу залда эшләүчеләр арасында Рәшит Саматовны инде белмәгән кеше юк. Әйбет аның эше белән дә, нурлы изе белән дә Рәшит Саматовны рәхим итегез. Ул аста утырганда әйтте, минем сүзне аска төшеп тыңларсың диде. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, исәнмесез, Соня Юнусовна. Дәрең Хабарахманчы дөрес әйтте ул. Бездә исәнлеккә, саулыкта мәдәният министрлыгы исемендән сезне бу юбилей белән котларга рөхсәт итегез. Сезгә исәнлек, саулык, иҗади бөтен күңелләрне берсенә булсын, но балалар моны да укып торсынлар, оныкларны да укып торсынлар. Бу рәхмәт хаты Айрат минем учителеннән сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Рәхмәт. Соня ханым, шулай ук сезне котларга дип Татаринформ мәгълүмат агентлыгының генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садиков та килде. Рәхим итегез. Хәерле кич, туганнар. Минем өстә зур бурыч. Татмедиа җәмгыятенең җитәкчелеге һәм агентлыкның җитәкчесе миңа зур бурыч дип әйтте. Уларга гомумән бүгенге көндә билгеле талантлы кеше бар яктан талантлы була. Без сезне беләбез. Без үскән яшь чакта җырларның авторы буларак та, шул вакытта билгеле булган хәзер шигырьләрнең авторы буларак. Һәм безнең өчен аеруча шатлыклы әйбер сезне талант, журналист таланты белән таныштык. Бездә менә сез бик уңышлы эшли башладыгыз. Гомумән бүгенге көндә зур проблема. Татар телендә кормиле рәвештә
сөйлей білуші кішіні табу. Ең зор проблем татар тілінде әлі яза білушіні табу. Үшінші ең зор проблем ол яза һәм сөйлей білген кішіні сөйте білген кішіні табу. Соня ханым шушы зор талантқа ие кіші. Аның шындай алтын қолы, алтын текелі, алтын тілі, алтын ақылы болуына біз шоқланып тұй алмайбыз. Сіздің шын көңілден қылпесін келер, шой Алла берсе Аллахты Алға тұрды бірге ләпшілерге. Оңышылығын айтып, татар халқы үшін, татар тілінде матбуғат шағыларын шығарарға. Зор. Андрей Кузьмин менен математика сөйлерге, Соня ханым сізді, қоймет қатты білендік. Шын көңілден сізді құттылайым. Бүтін шушы татар информ агентлығы коллектив есімінен, медиа есімінен оңышылар сізге. Рахмет сізге. Рахмет Виктор. Біз башқаша яши білген қауым түгел, ташын сығып, қысыр жеріне гүл етербіз. Мұңлыларының қоғылданларына, нөміз көңіллерінің азлап көш. Yazılar bilen güzler orası Dürlü sızar ömür uşak Aşıkanda yandı dergen Bu dergen idi ömür yolan Gelmezdi Сыйдыр бітіредірі. Шын көңілі бек зор рахмет етесін келесіге Соня апа. Ижат шешмәріз ортан, ижат солмасайды. Һәм достар келесі жырымда нәқ шушы менің Соня апаға өзімнің кешірішлерімні сөйлеп яздырған жыр. Бірсінде келдім де мен аңа ғафу етіңіздер мен ғадиде еттіріп сөйлеймін. Бір елі келдім де Соня апаға мен айтам сөйлеймін. Болған еш шағым, бала шағым, мектеп елларым, әйне güzel біргелеп иске түшіріп алайын әлі. Кеш білен, қапқа түбінде қызлар жігіттер біле отырғаннан іске түшірсінлер, жігіттер қызлар біле отырғаннан іске түшірсінлер. Күте ұшырашуға юри сыңарып бара, Hər gün sayın seni üretip Inde gitme diyen nefeder
күктен килмә, вакыт уздырып йөрмә. Күктен килмә, вакыт уздырып йөрмә. Yüreksiz yollara bir şana yürüme. Kilimi kaldı, beni kafama saldı. Seni güzel, niye bilmedin irken? Sensizken yalnız gönlüm dargınlığa dinleyken. Sensizken yalnız gönlüm dargınlığa dinleyken. Dargınlığa dinleyken. Min gökten seni gökten, min gökten seni gökten. Sonya Ahmadjanova sizlerine icat ettiğin jırlarını Oline Safiyoy'una başkardı. Biz rahmet ister, biz rahmet sen yapar. Orşa tübeginde tuğup üsken klasikler isen bolsa, Muhammed Mahdiyev umut yılmayıp, Kuyurak ol kızı, Simbit üzerizneke diyer idi. Kozan artı koşlağı şıkırla yakların iyi gazi sözler bilen olıgı edebi tankitimizni diyer iken. Hazır min sahnemiz türüne filologi fenleri kandidatı, edebiyat valimesi Nurfiye Mars kızı Yusupova'nı çakırıp rahim ite. Bular. Şundan da Sonya Ahmadjanova Totar poeziyasının şuşa zor gerebenin bir buğunu oldu. İkinciden, onun gerebe umumen onun şiiriyetini anlatışı metafora şirkette kabul edip bular. Şundan da onun poezdi şiirinde umumen üzünşelikli olumga bara. Tukay turundağı şiiriyette üstüne kilgen bir olum var. Totar poeziyasında umumen tarihi şahıslarga, Totarның olpat ullarına münasebet oşa Totar halkın beyelew. Yine bu motiv Sonya Ahmadjanovanың Orşa poezdi şiirinde de olga çıgar. Ol Abdülnasir Kursavi, Sibgat Hakim, Ömer Bashirov, Muhammed Mahdiyev, Abdullah Tukay gibi olpat şahıslarga münasebet oşa Totar halkın beyeleydi. Hem Totar halkının özün düzeltirge orun barlığın o sızıqlap bara. Onun icadındağı gerebenin ikinci bir zor ülüşün xатын kızlarga bağışlanan eserler teşkil edi. Umumen Sonya Ahmadjanova ona degen büyük isimge loyuq xатын kızga donjırlı. Onun şiiriyetindeki ona ol jingüne yavlagan soldatını da ol Totar dünyasında öz sözün eyte olgan ir atını da üstürgen, şuşu derecege kütere algan ona bularak olulana. Hem umumen xатын kızna ol, ir yürekli xатын kızlar bularak olulu. Hem meysal işeninde bugün özü okuğunda da biz anı işittik. Süyümbikeni ol, şuşunday xатын kız obrazlarının birsi etip kütere. Hem Sonya Ahmadjanovanың xатын kızlarını olulap yazılgan şiirlerinde xатын kız ol gaile uşağına tügel, umumen millet uşağın saklauşı degen ideya kızıl jep bulup suzulup bara. Hem onun icadındağı üçüncü zor bir tarmaqını jir tekstler teşkil eder. Jir teksti yazı ol umumen katlaulu iş. Hem jir teksti yazuşular olar көп tügel. Sonya Ahmadjanova şu az sonda jir tekstlerinin avtorlarının birisi olarak bizge bilgilev. Hem gerebe umumen onun icadını bilgilevşi metafora degen edim men onun icadında sözlerde, obrazlarda, suretlerde inci merşenler gibi gerebe gibi dizilgen. Hem bu üzünşelik onun şiiriyetini bizitiren tağın bir sıfat. Sonya apa sizge icad yolunuz әлі sayıpmasın. Totar poeziyasının yangadan yanga matur şiirler, zor külemli şiirler, zor külemli eserler bilen boyutығız. Hem umumen isen sağ bulup,
хатын кыз бәхетен тоеп яшәгез дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә, Нәфия ханым. Рәхмәт. Татар милләтенең теш үзәге ул Арча ягы. Халкыбызның күңел кагъвәсенә асыл затларны биргән гыйлем фәһемен, әдәби сүз кыдрәтен югарыга күтәрелгән як. Арча ягы. Сания Әхмәтҗанова да үзенең Арча ягыннан булуы белән ул чиксез горурлана. Үзе дә туган ягына багышлап бик күп шигъри шәкемнәр иҗат итте. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга шул циклдан берничә шигырьне тәкъдим итәсебез килә. Аларны сезгә сәхнәдән Казан театр училищесы студенты Булат Гатауллин укыячак. Рәхим ит, Булат. Гасырларны гасыр алмаштыра. Хакыйкатьнең көле җилдә туза. Буз бүредән туган нәселемнең тәхетенә бүген кемнәр хуҗа? Мин бәйсезлек көрәшенә чыккан күңел ханлыгымның бер яугире. Зәңгегә басып җилеп керер, үз капкамны эзләп килдем бире. Ата-бабасының каберен тапмый, зар-интизар булган үксез кебек, Арча капкасының урынын эзлим. Дивар ташларына күзем тегеп, мәңгелектән тагын өмет сирпеп, башкаламның җиләс таңы ата, Быгылтауның кояш чыгышында бөгәрләнеп, ап-ак кишек ята. Атлы дәвер, бәхилләшү аһы, күкнең айлы көмеш дагасында. Пышылдады шул мәл мусафир җил, иман яңарт азан дагасында. Арча капкасының киерелеп ачылганын күрдем менә шунда. Казан су. Эй, Казан су, Казан су. Күпне күргән, белгән су. Арча җанында тибенеп, дөньяларга килгән су. Газиз елгам кисмәсәмне кочагына алган су. Сабый чишмә инешләргә өлкән апа булган су. Башларымнан сыйпый-сыйпый, чәчләремне юган су. Эй, Казан су, Казан су. Таң дөрләгән шәфәкләрдә ут кергезеп янган су. Шул шәфәккә бәгыремнән яшьлек хисем тамган су. Эй, олпат су, өлкән су. Канлы яшьләр эчкән су. Халкым белән ил шатлыгын, ил хәсрәтен кичкән су. Каралып ларагасың, гел буйга барасың. Ялый-ялый ярларыңның иске яңа ярасын. Эй, Казан су, Казан су. Җир кендеге бер чишмәдән җан тибешен тапкан су. Сеңелләрен барлый-барлый Казаныма чапкан су. Быгылтауга каккан су. Йөз кизләүнең күзе белән ак кирмәнгә баккан су. Заман ахын тыясың, хисеңне ник тыясың, ярларыңнан ташмак булып чаптарланып куясың. Ана идел күкрәгенә исемеңне уясың. Сәфәр башың, Казан башың, шулдыр синең гомер башың. Онытырга кыймассың, исәрләнеп кычкан чакта, мәгърур диңгез кыясың. Сау бул Арча поезда. Менә шулай. Янәшәдән генә дәвер җиле узды. Чалагым. Асыл затлар үзе бер йолдызлык. Исемнәрен җыеп барладым. Вагоннары төрле, урыннары мендәрлеме? Әмма мөнбәрле. Бу берләрнең өндәр хакы булган күңел хөрлегенә меңнәрне. Арча поездының гөрелтесе ерагая бара бу көннән. Ерагайган сайын якыная дыгалымың Арча күгеннән. Тәрәзләрдән безгә сынап карап, гали затлар уза шәйләнеп. Җилә поезд кояш чыгышына кайтыр өчен кабат әйләнеп. Аксакаллар бер җыясы иде туган җиргә сезне табынга. Татар әле татар чагында. Арча сүзе алкаланып яна. Милләтемнең күңел тажында. Менә. Мана
Çok bulduğular. Rahmet şınlatta Arşaga mədhiyeleriniz bilen sizin qonatlanıp yaktaşlarınızla şuşu sahneye minirge deyip duralar. Rahim itigiz hürmetli tamaşaçılar sizin alkışlar aslında Arşa Municipal Rayonu Başkarma Komiteti Jetekçisi orunbasarı Ramil İlgizoğlu Garimjanov'la birge şarkırabız. Alkışlar şulay Arşa Rayonu Medeniyet İdaresi Başlığı Ramil Rafisoğlu Bahittinov. Rahim itigiz. Hayırlı gün, hürmetli arkadaşlar. Hürmetli Sonya Yunusovna, sizge Arşa ayaklarından, Kazan артından, o'zingizning yoktaşları sizler yalqınlı kaynar selamlarını kabul edip aldınız. Hem selamlar getirip, bizning rayonimiz başlığı İşat Rafet Teşkinde kutlu sizlerizge alıştırığa ruhsat etdiniz. Hürmetli Sonya Yunusovna. İhlas konuda sizning gönül bayramınız 50 yaşlık yubileyiniz bilen tebrik etaman. Sizge sağlık, selametlik, bugün ko'tarinkligi ham yangadan yana ijod o'ng'ishlari tilayman. Qadrli yurtdoshlarimiz, siz bizga Archa xalqi uchun bek qadrli ham yoqqan. Chunki siz har shaq tug'an yoqqa madhiya yig'laysiz. Ko'ngillarga o'tib kiradigan motor she'rlaringiz bilan uning donin darajasini ko'tarasiz. Qo'yan keladi sizning ko'ngliga buning shaqli she'riyatga sevgi tortilish kishi. Mug'ayyin, distalagan yuzlagan yozuvchilar, shoirlar, san'at ahllari, qo'limlar o'stirgan Dalıqlı Arşa halkı için bu tabiiy geldi. Bəğətimizgə bu şulay. Qazan artı, Atatlı Toqayımız tuğan жерде bugün de şiiri yıldızlar еш qavnalar, hem balqıp yanalar. Bizning qalaqda bitta məğənəli, hər şair, böblərgə degan eğitim var. İcadımızın tüp üçüncəligi de şunda. Hər şiiriniz, xalq jırları bilan ovozlash, yuqarına şaqti şiirləringiz kiyga tirinib, səhnədə yangıramay. Sizning ko'ngil hislaringiz tug'an yoqqa, atiyaniga, tug'anlarga bo'lgan hurmatingiz chalg'ish topgan she'rlaringizga, xalq muhabbatini yo'llab olgan ko'knashlaringizga suqlanamiz. Ijodingiz bilan cheksiz g'ururlanamiz. Oldingi kunlaringizda har vaqt jilliq ham shodlik bilan balqib tursin. Emin ham yoqti bo'lsin. O'zingizni yaratgan yaqinlaringiz orasida qadrli kishi bo'lib, ularning ko'ngil jilisini turib, uzun-uzoq baxtli umr kechirsangiz. Arşa Municipal Rayon Başlığı İşat Rafet Nuriyev. Arşa'nın şu motoruna bölegi sizin raketini tanıtırsın. İsen sağ olunuz. Sonya mana İşat Rafet Nuriyevning rahmat so'zlarini sizga saqlanib yozilgan so'zlarimizning de sizga taqdim etdik. Ham tog'in bir kishi biz sizga bek ko'p salomlar yetkazdi. Unda bo'lsa Archa pedagogika kollejatining direktori Gulnora Fidayil qizi G'aripova. Archa pedagogika kollejatida Sonya opa bilim olgan, onun albatta endi ondan da Archa pedagogika kollejatidan da ko'p salomlar sizga olib keldik. Kabul etip olacağız. Bizning selamlarını da Archa Kollejatini alıp qaytib yetkazingizlar deganmizning qarashin. Chunki Sonya xonim bilan bizni Archa Kollejati shusha zo'r suqmoqqa, ijod suqmoqdan chiqarib jiberdilar Sonya xonim. Bu otlarni 28-kunda Archa Kollejatida uchrashuv bo'ladi. Bu endi yil sayin bo'ladigan traditsion uchrashuv. Rahmet sizge, motor sizleringizge, tileklaringizge, bo'laklaringizge. Endi tog'i zandoshlar turkumida keldilar bizga Arsha'dan. Endi sahnaga ularni chaqiraygali. Zandoshlar turkumi turunda kune gidimeli. Bu Archa turkumigine tugul. Munda Qozon ortining barliq rayonlarini birleştirgen Etne, Baltaş, Soba, Kukmara, Archa, Tileşi, Büyükdağ rayonlarını birleştirgen türküm, Zandaşlar türkümü, minde onda a'za bulup duram. Hemine başlap yazışı şairler, icatçılar bilen oralaşıp duram. Bugün onlar mine her rayondan vekil jibergenler. Rahmet sizge. Zandaşlar. Gelemiz bizge başka tibek. Qozon orta altın dişi bu. Edebi söz, ılı şiiriyetini keng maydanga dashgan ishi bu. Qozon orta bilgen her şahısga Tatar ruhi kuşatılmıştan. Şuna da bir gayret tabiilik izlisi yok sizin yazmıştan. Sümbike, Nursultanlar gamen öz bag'ri osha uzdırgan, sizning jonga şiiri naqış bilen xalq mung'aqri tuqilgan.
Гасырларны иңләп шушы моңнар саркыганда сезнең каләмнән, гүя җырлар изге дәрвиш кебек мәңгелеккә килгән галәмнән. Баралмалар, кура җиләкләре, үзлеп төшкән сәдә йөрәктән, җырдан торган шигырь алихәсе Казан арты дигән төбәктән. Казан арты, арча, күрсәпшмак, бу сүзләрдә үзгә илһам бар. Шигъри сүзгә хәвәс үз кыйблагыз, үз юлыгыз, сукмак зан бар. Казан арты, якташ зандашлар, якын күрә газиз үз кызын. Халык күңелендә урын алган иҗат язмышына юл узын. Җырга күмсен гомер уфыкларын, шигъри мәйданнарының алкышы. Казан арты өчен кем дә кирәк гәрәбәнең серле балкышы. Гөлүсә Баттала. Сания ханым, Казан артындагы Атина, Этне районына Гөлүсә без үзе дә киләсе иде, менә бәйге яп кайтам дип тора. Юлга чыкмаска кушты. Хөрмәтле иҗат сөючеләр, Сания ханым, Казан артында яшәүче дусларыгыздан кайнар котлау кабул итегез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт матур сүзләрегезгә, ихлас шигырегезгә. Инде музыкаль кичәбезне Сания ханым, сезнең шигырегезгә иҗат ителгән җыр белән Татарстанга аткан мәдәният хезмәткәре Расих Галимҗанов дәвам итә. Yanımda attan bir şabasıydı, kolunday matur şağıma kaytıp alasıydı. Düşlerinde kulen var, şillerde jitiz vardır, oyunlarına yarışıp valla şağıma kaytıp. Düşlerinde kulen var, şillerde jitiz vardır, oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Oynap üter iken yarasın uylarında, ütedir bulgun ürkeyler solmatur oylarında. Düşlerinde küre varım, şillerde jitiz vardır, oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Düşlerinde küre var, şillerde jitiz vardır, oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Kolunlar uyumak ütedir, tuzdırıp tuzanlarına, ütedir bulgun ürkeyler sağınıp uzganlarına. Düşlerinde kuren var, şillerde jitiz vardır, oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Düşlerinde kuren var, şillerde jitiz vardır, oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Oyunlarına sarılıp valla şağıma kaytıp. Valla şağıma kaytıp. Hem bu yanda biz Harisa buldu. Rahmet sizge jigitler, endi söz şiiriyatga berildi. Rahim etdingiz, mikrofon sizge Sania hanım. Мин шушы мизгилләрдә Сания Әхмәтҗанованы шагыйрә иткән. Аңа киң әдәбият мәйданында дөрес кыйбланы табарга булышкан.
Табигатьтән бирелгән сәләтне бар кешенә файдаланырга киңәш иткән һәм күкләр тарафыннан бирелгән шагыйрьлек вазифасын гомер буе тугры иңнәренә салып алып барырга өйрәткән остазларыма рәхмәт әйтергә телим. Әхмәт абый Рәшитов, Рауил абый Фәйзуллин, Зиннур абый Мансуров, Рашат абый Низамиев, Газинур Мурат кебек һәм исемнәре күкләр хәтменә шигелеп язылган Госман ага Сәдә, Рафаил абый Мустафин, Рафис Гыйзатуллин һәм башка бик күпләр һәр вакыт минем иҗатым белән кызыксынып, киңәшләрен биреп торалар. Хатын-кыз шагыйрәләрдән Флюра Гыйзатуллина, Клара Павлатова, Фируза Җамалдинова, Фәйрүзә Муслимова, Флюра Тарханова һәм башка бик күп каләмдәшләрем. Нинди генә басмада шигырьләрем чыкса да, шул көнне шалтыратып фикерләрен белдерәләр, соклануларын яшермиләр. Язучылар берлегенә керәм дип йөргән көннәрдә мин пар алма китабын алып Марсель абый Галиевка килдем. Марсель абый миңа тәкъдимнәмә бирегез әле язучылар берлегенә дип. Минем ул вакытта инде җырларым яңгырый иде, мине бөтен кеше белә дип уйлыйм, карап торды да, сез кем соң ди. Әйтәм, мин Сания Әхмәтҗанова, шагыйрә. Ишеткәнем дә юк Сания Әхмәтҗанова дигән исемне, бигрәк тә андый шагыйрәне белмим. Кайсы райондан соң син? Мин Арча районыннан, Арчадан Бөйгә дипләр чыкканнан соң зур шагыйрьләр дә бар. Ләкин бүгенге көндә кулына каләмен нык тотып язган хатын-кыз шагыйрәне белмим. Менә мин әйтәм, китабымны укып карагыз. Юк әле, сумкам кичкенә, китабың сыймый. Вакытым юк әле, менә Казан утларына ашыга идем. Әйдә, тиз бул, менә язып ал, 2 ул шигырь бирәм. Шуны шигырь итеп алып килсәң, мин сине шагыйрә дип танырмын, тәкъдимнәмә язармын дип. Тыңла. Көз учыннан төшкән гәрәбә син, яралгансың диңгез балыннан. Мин әйтәм, бу 2 ел эпиграфны куйсам, бу шигырьне бөтен кеше ябырылып укыячак. Тиз генә кайттым да шигырьне кичкә үк язып та алып килдем. Бер күзен генә йөртеп чыкты да Марсель абый, син бит үзең шагыйрә дидең. Бу шигырьдә хатын-кыз гына бар. Шагыйрә образын күрмим. Һәм синең ул хатын-кызың үтә дөрес, үтә тәрбияле, үтә мөкәммәл. Мындай образлар хәзер кешене кызыксындырмый. Кешедә бер кичкенә генә булса да кимчелек булырга тиеш. Бар шагыйрә образын язып кил шигыреңә. Киттем шагыйрә образын эзләп. Аны да язып алып килдем. Карап чыкты да. Синең бу шагыйрәң бигрәк бәхетле булган. Менә күңел тәрәзәңне ачып кара әле, һәрбер шагыйрә апаңны карап чык. Кем шушы кадәр бәхетле дөньяда? Син бит болай кешене көнләштерәчәксең. Син үзең турында язма. Бер җыелма образ тудыра бел. Һәркем синең шигыреңне укып, үзен тапсын, үзен күрсен. Монысын да эшләдем. Ярар, шигыреңнең башы булган ди. Ахыры юк бит шигырем. Ничек юк инде, менә бит дип укып күрсәтәм. Мин әйтәм, Шаһинур абый Мустафинга бирдем. 1 сәгать эчендә 2 бит тутырып язып китерде тәкъдимнәмә. Рәхмәтләр әйтә бирде. Ник кенә катнаштым бу кешегә. Ләкин бер сүз исемә төште. Арчада бит анда гомумән хатын-кыз юк. Арча кызларында ирләр җине бар бит анда, якын килмәле түгел. Менә мин әйтәм, хәзер Арча җинен чыгарырга кирәк, шигырьне ничек тә язып бетерергә кирәк. Шигыреңнең ахыры аяк астына төшеп, шатнап ярылсын, дип ашыга китеп барды шагыйрем. Мин шигырьне язып бетердем, алып килдем, укып чыкты, бер генә тапкыр түгел, башын селкеп 3 тапкыр укып чыкты. Чөнки үзе язып бергәндәй булды бит инде. Менә бу шигырьне хәзер курыкмыйча яңа китабыңа куя аласың диде. Ләкин тәкъдимнәмәне язмады. Менә хәзер гәрәбә шигыре. Көз учыннан төшкән гәрәбә син, яралгансың диңгез балыннан. Марсель Галиев. Көз учыннан төшкән гәрәбә мин. Яралтучым, ләкин көз түгел. Йөзегемнән
Төшеп тәгәрәдем. Тар кысалар миңа төс түгел. Көз ұшынан түшкен гәрәбә мин, яшкелт күзле, сірлі гәрәбә. Тылсымыма әсир булмам дейме, бір шағылып кетсем әгәрді. Көз ұшынан түшкен гәрәбә мин, диңгіз балы, сары гәрәбә. Үз бәйемні өзім білейм әлі, узмасын лағымыр әрәмге. Тик сымладым, балқый алмадым шул, сүйеу тажындағы қош болып. Қайтам кері диңгіз көңіліне, мин иясіз асыл таш болып. Көз ұшынан түшкен гәрәбә. Фәрдия ханым, оқытушы, мұғалиме, мәғариф журналының якын досты болды ғұмыр бойы, атқазанған оқытушы. Рәхмәт. Шуштай балқып яша, янып яша, бүгінгі зор бәйрәмді. Рәхмәт. Күңелемдә әни, үйім нурлы. Тәмле ашың пішкен қайшында. Яран гүлләр арасыннан қарайым, сағыну пәрдәләрін ашамда. Күңелемдә түрлі хатирәләр. Шешірәп қуя яқты ішқыны, ишетілген көк қарас, йымшақ етіп, әтиімнің қапқа ашқаны. Иңнәрімә аппақ жылым ішнің жылылары қалған яғылып. Мілдірәшіп қарый тамшы гүлләр, күз қарашым кетсе қағылып. Әти ясап берген ағаш шанам, бала шақта қалған ұнытылып. Киентәмнің олма бизекләре, яшлік түсін жойған сықылы. Інім мұншаяға. Нәк әтейші, миллекләрін өзі бәйләген. Бүтнік исләрінә рәхәт ұйып, кісмәс болынларын әйләнә. Урын түрдән, қонақ сыйым олдан, элекке шәмында барысы. Туған негіз, тыйнақ, хәләл, байлық. Әткәй әнкәйімнің мирасы. Рәис абый, ветеранлар советінен өзінің иптәшләре белән келді. Тағы матурырақ тормыш сыйяфыз. Рәхмәт. Менә хәзер мин Рәис абый ки язган шигырьне укып күрсәтәм, парлы гомер дип атала. Ул аңа ки язган. Матур итеп. Зәңгәр күктә уйный пар күгәрчен. Парак кошлар йөзә күлләрдә. Бер-берсенә сыйынып үссә генә, шаулап чәчәк ата гөлләрдә. Сыйырчыклар бала ашырганда ни куаныш, күзләр тимәсен. Кышларга да әти әни булу, көтеп алган бәхет күрәсен. Табигатьтә язым, туйлар чыры. Һәр бәхетле җанның пары бар. Алтын күзгә керә җитәкләшеп, тигез гомер иткән парлылар. Парлыларның сабырлыгын язмыш, сыны икән, әйдә, сынасын. Парсыз итеп кенә яратмасын бу дөньяга әдәм баласын. Парсыз булу бәхетсезлек түгел. Парлы ялгыз булу язмасын. Гомер итеп бул икән, җанны икегә ярып. Мин барыбер үткәннәргә җитә алмадым барып. Biriksə də quş igizday, yalğanı, şını birgə. Quş yürək bilən tumağan, birəv də əli jirgə. Min qayda, bəxət də şunda, yaşı anladım. Düşkən jirimdə taş bulim.
Бүгінгімні сайладым, хәләлімні сайладым. Рахмет sizge. Рахмет Sonya. Мәузиде килгән әсер. Баргаларга алкышлар. Мин менә шушы егетнең хатыны инде, карап калыгыз. Бик күрәсез килеп килгән идегез. Әхмәтҗанов, туган абыйсы Нәүфән, Абдылбарович. Ашыт башлар. Менә монда шәшәк менгән кыз, ул Ашыт башның мәдәният министры Айгөл Фәйзрахманова. Рәхмәт, шулай тигез, матур озын гомерләр кичерергә язсын сезгә. Һәм инде ашык башлар белән генә бетмәде, безнең шалымнардан да килделәр. Тагы бер якташыбызны чакырабыз. Ул Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Hayırlı geç, kırbalı kamaşlar. Hayırlı geç, Saniye Hanım. Nedir sizin sözlerine başlarlar? Her defa da izletken beni başkana, sizin muhabbet edip sevledim. Ondan sizge kebek ömür düşmek yine edildi. Endiyemenetik tabılmadı. İndi dersler bulup yuvalada. Eytirmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Endiyemenetik tabılmadı. İndi dersler bulup yuvalada. Eytilmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Bitirmedi en yazlarının kaderi. Senin yanında pişirgen bezigen sabah mizgillerin ömrünün endiyemenetin tabılmadı. İndidir sır bulup yuvalada. Eytilmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Merhametsiz yazmış okullarına Balkan ittik sabır gerek. Bu bizde saklan yaklap yaşay. San soluşta engen dilegin. Eniyemenetin tabılmadı. İndidir sır bulup yuvalada. Eytilmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Eniyemenetin tabılmadı. İndidir sır bulup yuvalada. Eytilmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Eytilmegen vesiyetlerin duya gökler hatırına. Mengülükte yol aldı. Biz rahmet, hürmetli dostlar, sanırım için doğrudan bana
Sizden bilen 15 yıldan artık aralışabız. Sizden şehirlerge ayran gana jırlarga to'g'ri keldi. Endi sizga o'zimizning avul turundagi jırını yazıp olmaz mekandik darajaga yetkazsiz buna şınlap turib olandingiz. Rahmat. Bunda şu jırning popülerlashib ketuvida sizning urishda begzor alga tabada Sonya Hanım sizden bilen motor etib uzoq yillar ishlariga sinirga bag'atli bo'lasiz. Yubileyingiz bilan. Sonya Ho'janova Elfat davlat için icad etgan gibiler iştişalak işiğinde. Marsil abi bir yarata hocamla jarlarında kol çapmanların kol çapalar dedi Marsil abi için. Sizden isim algan başarılı Tüben udıkta yukarısı İşçisi bir tutsana Yeşil şulay ömür boyu İş fırşalın bir bulur Dostluk buğundan buğuna Hüsnü güzel çırpınlar Fırşalın şanasına Şeyler cinse armasın Şağlar sen sinirine Düş fırşalın arası Düş fırşalın arası Fırşalın şanasına Şeyler cinse armasın Şağlar sen sinirine Düş fırşalın arası Düş fırşalın arası Fırşalının ıstavanı Kullarına kuzuyla Bizdeki dağın ateşlerin Fışkışırın uylada Süzgen hakkı işke bakın Aman işe yaşarlar bizde Bizlik yakta kiyev geçir Bizlik yakta kız güzeller Fırşalın şanasına Şeyler içinde parmasın Şırlar üstten sinirine Düş fırşalın arası Düş fırşalın arası Şevaplarına ki Allah'ın ile kuşkeş Günlerine güller bulur Sulağında su ışıkeş Uşağına varlı yarla Haklar yakan şağında İş fırşalın eşi güzel Tuğlar jir kışağında Fırşalın şanasına Şeyler içinde armasın Şırlar yüksek sinirine İş fırşalın arası İş fırşalın arası Fırşalın şanasına Şeyler içinde armasın Şırlar yüksek sinirine İş fırşalın arası İş fırşalın arası Sonya Ho'janova Gelin haftalık harita yapmadı Ben başkanışçısı meni ıslatla keladi Bekzor bayramlar bilan sizga rahmat Fırşalın şanasına Şeyler içinde armasın Şırlar yüksek sinirine İş fırşalın arası İş fırşalın arası İş fırşalın arası İş fırşalın arası Rüstem Zakirov
Рөстәм Закиров. Рәхмәт, Рөстәм, рәхмәт. Кадерле тамашачыларыбыз, шагыйрәбезгә хәзер котлау сүзләрен ирештерү өчен минем бирегә Татмедиа матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе урынбасары Илдар Фөлүс улы Миргалимовны чакырасым килә. Рәхим итегез бирегә. Коллегалар, дуслар, кадерле Соня Юнусовна. Бирдә инде әйтелде, сәләтле кеше ул дәрәҗәдә сәләтле. Һәм бирдә Соня Юнусовна турында күбрәк әдәбият әһеле буларак әйтелде. Мин аны күбрәк матбугат әһеле, журналист һәм педагог буларак беләм. Бирдә мин бәлки түрә җитәкче түгел, аның элекке хезмәттәше буларак Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.